Син үзеңә читтән карап кара. Нинди икәнлеген күренсен, бер тиенсез, дәрәҗәсез калгач, чын бәяңне шундук белерсең. Чын бәхетне күрә белер өчен, бик бәхетсез булып карау кирәк. Бәхет сәламәтлек дияр өчен, бик куркыныч чирләп карау кирәк. Кирәк диеп түгел, күрсәтим дип, әйбер җыеп кеше шашына. Авыр эшләр түгел, көнләшү һәм нәфсе җитә адәм башына. Өйдә шундый рәхәт булсын өчен, ни барысы якты йөз кирәк. Хәзер һәр кешенең бөтен нәрсәсе бар. Күңел тынычлыгы бик сирәк. Тимер таштан түгел, сөю наздан, җылы йомшак оя үрә бел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул. Булган бәхетеңне